Hayırlı gün Ремзил Efendi. Мен Казанга кайткач һәр вакыт очрашырга тырышам сезнең белән. Чөнки сез безнең милләт темасында, сәясәт темасында, гомумән татарлык темасында мин сезне зур белгечләрнең берсе дип саныйм. Аннары сезнең бар шундый бер үзенчәлегегез, мин аны инде 10 ел сизәм. Менә сез бер кайчанда яратмадыгыз пессимизмны. Татар бетә, менә анда татар мәктәбе ябылган, монда вуз ябылган, татфак биткән, Болгар гостиницы җимерелгән. Сез бер вакытта да пессимизмны яратмадыгыз. Һәм мин сезнең белән күрешкәчтен гел әзрәк үземдә ниндидер менә адреналин сизәм. Бу Россиядә әгәр дә татар чигенсә, татар сынса, бу ил бетә, чөнки анда федерализм бетә. Bütün халык татарга карап тора. Чөнки бу Россиянең хуҗасы булган төп халык. Алтын Урданың варислары без бит инде. Ничек бетсен? Әле мин русларның башка кайбер милләтләр белән бут алып, алар минем шанслары азрак дип уйлыйм кыямәт вакытта. Ремзил абый, менә сез бит инде һәр вакыт прагматик булдыгыз. Татар халкы коронавирустан исән сау чыгармы икән? Бу вирус ул милләтенә карамый кешенең инде. Әлбәттә, әгәр дә үзенең кеше алдыннан карамаса, эләктерә, ләкин кем чиста? Кем қолын юып йөри, кем мәгълүмат килгәч аны исәпкә алып инструкцияны үти. Армиядә дә, хезмәттә дә, Себердә дә татарларны сөйләп алганнар. Теге тәртипне саклый дигән, тәртипле һәм гыйлем ягыннан тизрәк эләктереп ала, аның шанслары күбрәк. Татар булган өчен түгел, барлык үзенең алдын-артын карап торган аң белемле һәм оешкан хәрәкәтле кешедә шанслары күбрәк була. Димәк, татарларның шанслары күбрәк бу мәсьәләдә. Ләкин татарларның гына түгел инде. Һәм дә татарларның менә авылда яшәве, төрле төбәкләрдә чәчелеп яшәве һәм кайбер менә бу начар гамәлләр, начар гадәтләр анда ниндидер сексуаль яки алкоголический әйберләр бик үтеп кермәве дә башка бәйләрнең дә татарларга үтеп эләктерә алмавына күрсәтелгән бер өмид булып саныйм мин.